Бүген бүтін матур сүзләр, җыр, биюләр алар хөрмәтенә яңгырый. Халыкара укытучылар көне уңаеннан уздырылган чарага мөгаллимнәр республика районнарыннан җыелган. Иң беренче булып аларны президент сәламли. Укытучы эше иң мәртәбәле, олы хөрмәткә лаек һөнәр. Эшегез җиңел түгел, бик авыр. Балаларны укыту, хәрге балалар алар икенче төрле. Без укыганда бүтән төрле иде. Хәзер күбрәк ихтибар таләп итәләр. Аларның башлары да бүтән төрле эшли. Шуңа күрә сезгә түземлек, исәнлек, саулык, үзегезне саклагыз. Бу пандемиялар беркая да китмәде. Залда бүген яшь буынны тәрбияләүче мөгаллимнәрнең бер өлеше генә. Барлык укытучыларны исә президент иртән үк Instagram аша тәбрикләде. Бүгенге көндә укытучыларның хезмәтен, аларның дөньяга карашын, аларның күркәмлеген, матурлыгын һәм әлбәттә җәмгыятьне алга таба арып барырга тырышып, көн итүләрен һәрбер җирдә, һәр даим һәр кеше күрә, аңлый һәм аңа бәя бирә. Быел Татарстанда бердәм дәүләт имтиханнарын 100 балга тапшыручылар 257 булган. Бу узган ел белән чагыштырганда 18гә күбрәк. Шушы күрсәткечләр белән республика Россиядә иң яхшы 5 төбәк исемлегенә керә. На протяжении 9 лет мы входим в число призеров по итогам Всероссийской олимпиады школьников. Мы выступаем только в Москве и Санкт-Петербурге. Татарстанда укытучы һөнәренең абруен күтәрү өчен кулдан килгәннең барысында эшлибез ди президент һәм хезмәт алдынгыларына дәүләт бүләкләре тапшыра. Бәйрәм тантанасының телевизион версиясен ТНВ каналыннан 9 октябрь көнне 13 сәгать 45 минутта һәм кичке 9 яртыда карый аласыз. Илгиз Шәкүров, Давид Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.